Мин Мөхәммәтҗанова Әминә Габделбәр кызы Балтач районы Шубан авылы мәктәбенең мөгаллимәсе. 47 ел буе шушы мәгариф системасында хезмәт куям. Бүген мин мәгариф һәм гаилә мәктәп журналларында редакциясендә кунакта. Мин бу йортка үземнең өемә килгән шикелле, дусларым янына килгән шикелле яратып киләм. Һәрбер салар ачык йөзле һәм мин инде бу йортка яратып сагынып киләм алар янына. Мин үзем мөгаллимнәр династиясеннән, әнием ягыннан барлык туганнарым мөгаллимнәр, кызым да мөгаллимә, чит телләр мөгаллимәсе. Менә шуңа күрә мин мәгариф һәм гаилә мәктәп журналларын алдырмаган мөгаллимәләргә гаҗәпләнеп карыйм. Ничек инде менә шушы укытучы мәгариф системасында эшләгән кеше бу журналны алдырмый, аның белән танышмый. Чын мөгаллим бу журналларны, чын мөгаллим өчен бу журналлар өстәл журналы булырга тиеш. Кыскача үзем турында әйтәм, мин инде 73нче елда Карадуган мәктәбенә килеп, татар теле әдәбияты тарих укытучысы булып эшли башладым. Шул елларда без укытучылар коллективы белән Муса Җәлил музеена экспонатлар җыйдык, бик күп сәяхәтләрдә җөрдек, бик күп кешеләр белән очраштык. Һәм бүген музей инде республикада иң яхшы музейларның берсе булып тора. Аннан соң инде гаилә хәле буенча кияүгә чыкканнан соң мин Шубан башлангыч мәктәбенә күчтем. Шубан башлангыч мәктәбендә өр-яңадан методика өйрәнеп, нәниләр белән эшли башладым. Һәм шушы елларда без инде Мәрьям Хәсәнова белән җитәкчелегендә берничә укытучы Балтач мәктәбенең 1-4 класслар өчен риторика дәrsлекләре чыгардык. Менә бу дәrsлекләр бик кирәк дәrsлекләр, чөнки хәзер бүген бала сөйләшә белми, сөйли белми. Һәм соңыннан инде яңа дәүләт стандартлары чыкканнан соң без шушы дәүләт стандартлары буенча татар мәктәпләрендә укучы балалар өчен укыту методик комплектлары төзедек. Бу инде дәреслек, хрестоматия, аннан соң методик кулланма һәм хәтта дәресләрнең видео үрнәкләре дә бар иде. Менә программаларында үзебез төзедек. Бүгенге көндә бу дәреслекләр татар мәктәпләрендә кулланыла. Хәтта Пермь өлкәләренә, Свердловск өлкәләренә, җыракка, Төмәнгә хәтле китте бу дәреслекләр. Шуңа күрә бу дәреслекләрне чыгару безнең өчен бик зур мәртәбә булды инде. Һәм менә шушы мәгариф, гаилә һәм мәктәп журналларында да минем үземнең дә материаллар чыкты инде. Ул журналлардан да киңәшләр алдык без. Һәм журнал гомумән укытучылар өчен генә түгел, әти-әниләр өчен дә, тәрбиячеләр өчен дә, гомумән бала тәрбияләү белән кызыксынган кешеләр өчен гаилә һәм мәктәп мәгариф ул өстәл журналы булырга тиеш. Һәм инде барлык мөгаллимәләрне форсаттан файдаланып, барлык мәгариф системасында эшләүчеләрне, тәрбиячеләрне яңа ел белән котлыйм. Эшләрегез уң булсын, сүзләрегез үтем булсын, барган юлларыгыз хәвефсез булсын, теләгән теләкләрегез кабул булсын. Игелекле балалар үстереп, ул балаларның игелеген күреп, рәхмәтен ишетеп, куанып яшәргә язсын.